Әлхәмдүлилләһ, салату вассаламу аля расулилләһ. Кыямәт, ахирәт дәресләре. Җәннәт белән җәһәннәм һәм бүген безнең чиратта җәһәннәм. Шулай бит? Дөресме, юкмы? Бездә җәннәт туфрагы дидегез. Җәннәт туфрагы ул җәннәт дәресләрендә. Безнең бит атна аралаш бара. Узган атнада, минем белүемчә, җәннәт булды. Димәк, бу атнада җәһәннәм. Күп була, күп була җәннәт гел булса. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм килде бәширан ва нәзиран. Ул сөендерүче булып килде һәм кисәтүче булып килде. Обрадующий, радующий һәм предостерегающий. Шуңа күрә без бер дәрес безнең сөенеч, без җәннәт белән сөендерәбез, икенче дәрес җәһәннәм белән кисәтәбез. Шуңа күрә прәниге дә бар, камчысы да бар. Бүген җәһәннәм. Һәм җәһәннәм темасында без сезнең белән кердек, нинди гөнаһлар сәбәпле кеше җәһәннәмгә керә. Нинди гөнаһлар сәбәпле кеше җәһәннәмгә керә? Ягъни нинди гөнаһлар өчен Аллаһ Тәгалә э, җәһәннәм белән безне кисәтте? Бу гөнаһны эшләсәгез, җәһәннәм булыр диде, яки аның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм без сезнең белән золымлыктан башладык. Золым хөкемнәр чыгару дидек, шулай бит инде. Шуңа күрә асылда ул инде Аллаһ Тәгаләнең шәригате, Аллаһның дине һәрвакыт ул гаделлекне яклап килде һәм диннең бөтен канунында да булсын аның фарызлары, харамнары, шулай бит инде, бөтенесендә дә асылда ята гаделлек дидек. Ислам һәрвакыт гаделлек, гаделлекне яклый дидек. Һәм хәтта ниндидер әйтик, дәүләтләр, Ниндидер җәмгыятьләр, алар ниндидер э, ясыйлар икән кануннар, тәртипләр, мәсәлән, илләрнең конституцияләре бар. Мәсәлән, без әйтә алмыйбыз, ислам дине дәүләтнең үз конституциясенә каршы килә дип. Без аны әйтә алмыйбыз. Ни өчен? Чөнки э, хәлифәләр заманында да Коръән сөннәт белән хөкем итсәләр дә, ләкин анда да э, кануннар төзеделәр. Э, җир бирү, җир алу тәртипләре, шулай бит. Шуңа күрә Конституция ул Аллаһ Тәгаләнең гаделлек канунына э, каршы килми икән, әлбәттә, ул инде э, дәүләт монда Рәсәй турында гына бармый. Монда гомум бара. Чөнки бар, мәсәлән, кайбер безнең инде мөселман кардәшләр, бигрәк тә инде кызурак булган яшьләр, алар әйтәләр, Коръән сөннәт түгел икән, Конституция төзелә алмый дип. Юк, ул булды. Ул булды, аның турында зур галимнәр дә язалар, хәзер дә язалар аны. Шуңа күрә ул, мәсәлән, шул ук, э, ни, әйтик, правил дорожного движения. Мәсәлән, әйдәгез, э, ул бит инде э, Коръәндә, мәсәлән, помеха справа каядыр, каядыр кольцо главный каядыр уступает, кызыл светофор, ни, Коръәндә әйтелмәсә дә, ләкин ул бит ясалды кешеләрнең мәнфәгатьләре өчен, кешеләрнең файдасы өчен, шулай бит? Шуңа күрә асылда ул гаделлеккә чакырырга тиеш. Һәм исламда да һәрбер канун гаделлеккә чакыра. Һәм золымлык өчен, әлбәттә, хөкем итү, золымлык белән хөкем итү, бу инде җәһәннәмгә кертә торган эш. Чөнки әйттек, казыйлар да өч төрле була дидек, шулаймы? Казыйлар, ягъни судьялар өч төрле була, икесе җәһәннәмдә, берсе генә җәннәттә дидек. Шулай бит? Шуңа күрә өч казыйның берсе генә җәннәттә дип килә. Шулай бит? Шуңа күрә алга таба э, сөекле пәйгамбәребезгә ялган ягу. Ягъни аның исеменнән ялган сөйләү. Сөекле пәйгамбәребезнең исеменнән ялган сөйләү. Э, әлбәттә, исламда ялган сөйләү үзе зур гөнаһ. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорадылар, я Расулалла, мөселман кешесе әйтик, куркак була аламы? Трус. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм булырга мөмкин диде. Бар булды батыр мөселманнар, бар э, куркак мөселманнар, аның нишлисең, аның нәфсияте шундый, зәгыйфь куркак ул. Әйе. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорадылар, э, саран мөселманнар була аламы, юкмы дип. Саран. Ягъни э, кемдер бик юмарт, ләкин кемдер саран, шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм була ала диде. Шуннан соң сорадылар, ә мөселман ялганчы була аламы дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи юк диде. Юк диде. Димәк, бу күрсәтә нәрсәне? Ялган ул инде мөселман белән бергә булырга тиеш түгел. Шулай бит? Һәм э, ялган сөйләү. Кемдер исеменнән ялган сөйләү. Мәсәлән, менә ул шулай дип әйтте, ә ул аны әйтмәде. Бу бит инде аның исеменнән ялган була. Бу да зур гөнаһ. Шулай бит инде ул әйтмәгән сүзне әйтте дип сөйләү. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик каты кисәтте, төшендә күрмәгән әйберне күрдем дип сөйләргә дә ярамый диде. Моның турында без үттек ахыры. Кыямәт дәресләрендә каядыр булды. Ягъни кеше төшендә күрмәгән әйберне менә мин күрдем дип сөйли. Һәм инде менә монда тагын да боларның бөтенесеннән дә куркыныч нәрсә, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте дип бер сүз сөйлисең, ә ул сүзне пәйгамбәребез әйтмәгән. Ягъни пәйгамбәргә ялган сүз тагу. Пәйгамбәр әйтмәгән. Һәм менә монда инде бик куркыныч, Алла сакласын, хәдисләр бар. Мәсәлән, Бухари, Муслимда килә, Тирмизи риваятләрендә килә. Бу хәдисне безгә Али бин Әбу Талиб тапшыра, радияллаһу ан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте ди: "Ла такзибу алейя". Минем исемемнән ялган таратмагыз. Минем исемемнән ялган сүз сөйләмәгез. Фәиннәһу ман якзиб алейя ялиҗин нар. Кем ди минем исемемнән ялган сөйләсә, ул җәһәннәмгә керәчәк ди. Кем минем исемемнән ялган сөйләсә, ул җәһәннәмгә керәчәк ди. Шулай ук Сәләмә бин Әл-Әквә тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Ман тақаввала алейя ма лам акул" Кем ди минем исемемнән мин сөйләмәгән бер сүзне сөйләсә, нәрсә дип пәйгамбәребез әйтте? Шундый хадис бар дип, мәсәлән, сөйләсә, нәрсә диде? Фәльятабәвва мәкъадәһу минән-нар, үзенең урынын җәһәннәмнән әзерләсен ди. Пусть готовит свое место в аду ди. Димәк, аның нәрсә? Әзерләнсен җәһәннәмгә керергә. Ул керәчәк җәһәннәмгә ди. Менә бу дагын бик куркыныч хадис. Мән кәзәбә аләйя мутааммидан фәльятабәвва мәкъадәһу минән нар. Кем ди, белә торып, белә торып минем исемемнән ялган сүз сөйләсә ди, минем исемем белән алдаса ди кешеләрне, ул үзенең утын, ә урынын уттан алсын ди. Ул үзенең урынын уттан алсын, ди. Менә бу да күрсәтә нәрсәне? Ярамый белмәгән килеш яки белә торып кемнәргәдер ирештерү өчен, аларны ышандыру өчен, мәсәлән, пәйгамбәребез Мөхәммәд әйтте дип шулай әйтергә. Әйтергә. Шулай ук Бухари һәм Муслим риваятләрендә килә. Мугыйра ибн Шуъба тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Инна кәзибан алейя ләйсә кәзибин аля ахадин" ди. Минем исемемнән ялган сөйләү ди, ул ди башка кешеләр исеменнән ялган сөйләү генә түгел ди. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, минем әти әйтте дип. Ләкин әтисе әйтмәде. Бу да ярамый. Әтисе әйтмәде ул сүзне. Шулаймы? Яки мәсәлән, әни әйтте, яки мәсәлән, фәлән улы фәлән әйтте. Анда фәлән кызы фәлән әйтте дип, нәрсә ди? Кеше әйтмәгән сүзне кемдер исеменнән әйтә. Шулаймы? Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ә минем исемемнән нәрсәдер ялган сөйләү, ул башкалар исеменнән генә түгел ди. Мән кәзәбә аләйя мутааммидан фәльятәбәвва мәкъадәһу минән нар ди. Кем минем исемемнән белә торып, белә торып, ялгыш түгел, белә торып сөйләсә, ялган ди, урынын утта әзерләсен ди. Шуңа күрә бу инде бик куркыныч мәсьәлә, бик куркыныч мәсьәлә. Э, Аллаһ Тәгалә әйтте, Дип кешеләргә Коръән аяте китерер алдыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, аның шундый хәдисе бар, сүзе бар дип, аның исеменнән әйтер алдыннан кеше бик каты карарга тиеш, уйланырга тиеш. Ялган үзеннән өстәп, ялган сүз сөйләргә ярамый. Алла сакласын. Шуңа күрә монда инде сүз бара, әлбәттә, белә торып инде, белә торып, ләкин ләкин наданлык белән дә белмәгән әйбереңне сөйләргә кирәкми инде. Менә шундый хәдис бар дип, чөнки бездә дә бик күп сөйлиләр. Беренчедән, беренчедән бездә бик күп ялган хәдисләр сөйлиләр. Пәйгамбәребез әйтте дип, пәйгамбәребез аны әйтмәде. Ул хәдисләр җыентыгында юк. Шуңа күрә сак булырга кирәк, э, ишеткән һәрбер әйберне сөйләп бирергә. Бигрәк тә пәйгамбәребез исеменнән, чөнки нәрсә диде? Ул куркыныч әйбер диде. Ул башкалар исеменнән сөйләү генә түгел диде. Шуңа күрә нәрсә? Э, ялган хәдисләр сөйлиләр. Аннары соң ниндидер теге төрле мәкальләрне, кайвакыт әйтемнәрне хәдис иттереп китереп бирәләр. Белгән кеше кебек, белгән кеше кебек. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Сакланырга кирәк бу әйбердән, чөнки әйткәнемчә, ялган хәдисләр дә бик таралган. Ул бит инде элек-электән һәрбер ниндидер хәрәкәт дип әйтик, дин генә түгел, мәсәлән, ниндидер политический партиядә дагын, мәсәлән, коммунистлар алар гомумән, вот Ленин так говорил дип әйтә торган булганнар. Ленин так говорил. Ул аны әйткәнме Ленин, әйтмәгәнме? Кая әйткән ул аны, кайчан әйткән ул аны? Шулай бит инде. Кемдер э, бер авылга бара дагын, алар Капитал укымаган, Ленинның э, сочинениеләрен укымаган, Ленинның анда сүзләрен ишетмәгән, мәсәлән, ул сөйләгән инде, менә Ленин шулай әйткән дип теге. Ана сөйлиләр бит инде кызык итеп, э, Маяковскиймы бер вакыт әйткән дә, а вот Ленин так говорил дипме, кемдер шулай. Бер хатын торган да, күрәсең, Ленинны бик әйбәт өйрәнгән инде. А вот Ленин этого точно не говорил дип әйтте ди. Это он вам не говорил дип әйтте дип. Менә шуңа күрә ул бит җайлы. Ә монда мөселманнар кайвакыт спекулировать итәләр. Менә пәйгамбәр әйтте. Менә пәйгамбәр әйтте. Ә әйттем ул аны. Кая әйтте? Чөнки һәрбер хәдис ул протокольно беркетелгән, ниндидер конкрет чыганакка, конкретный источниклары бар. Ул чыганакта аның булырга тиеш конкрет номеры. Ул хәдисне аннан ишетте кайсы сәхабәләр? Ул сәхабәләр кайсы табигыйннарга ирештерде? Ул табигыйннар кайсы әтбагут табигыйн алдагы буыннарга? Һәрберсенең биографиясе өйрәнелә. Әгәр дә шул хәдисне ирештерүчеләр арасында берәр э, каядыр хәтере начаррак икәнне белгән булсалар, все, ул хәдиснең дәрәҗәсе төшә. Төшә. Шуңа күрә хәдисләр бар сахих, шулаймы? Хасан, загыйф, бар мәүду, ягъни бөтенләй ул уйланып табылган. Ләкин загыйф хәдисне дә пәйгамбәрбез бәлки әйткәндер. Әмма ләкин аны тикшергәннән соң аның э, цепочка передатчиков нәрсә аны сахих яки хасан дәрәҗәсеннән төшерде. Шуңа күрә без аны кешегә ирештергәндә дә яки әйтеп ирештерәбез, бу загыйф хадис дип. Яки инде хәләл белән харамда түгел, Ә ниндидер, әйтик, башка хәдисләр дә аны ныгытып тора икән, бәлки фазыйләтле гамәлләрдә инде. Әмма э, хәләл, харам, анда шундый гакаиди мәсьәләләр дә түгел. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк, бик сак булырга кирәк, әмма әйтәм бит, кайвакыт кызганыч, хәтта кайбер имамнарны тыңлыйсың да, э, башка сыймаслык хәдисләр эзли башлыйсың, ул хәдис кая микән соң ул дип, әйе, табып булмый аны. Әйе, шуңа күрә бик сак булырга кирәк бу әйбердә. Пәйгамбәребез исеменнән ул сөйләмәгән сүзне сөйләү бик куркыныч әйбер. Ә кайвакыт нәрсәнедер белмәсәң, нитәргә кирәк? Сорарга кирәк. Сорарга кирәк. Тизрәк, тизрәк аны оборотка җибәргәнче, син каядыр тагын барып сөйләдең, шуңа күрә сорарга кирәк. Э, остазлардан сорарга кирәк, шалтыратырга кирәк, язырга кирәк, шундый хәдис чыннан да бармы ул дип, дөресме ул дип, әйе. Аның әйтәм бит, бүгенге көндә бар хәтта э, телефонда, ну, гарәпчә инде ул. Хәтта телефонда бар э, приложение хәдисләрне тикшерә торган. Мәсәлән, син бер хәдис ишеттең, гарәпчә язасың, бер сүзен хәдиснең, шул сүз кергән бөтен хәдисне чыгара һәм син шул хәдисне эзләп табасың да, кайсы галим бу хәдискә нинди дәрәҗә биргән. Бөтенесен карыйсың. Әлхәмдүлилләһ. Мондый э, мондый система э, ул бер диндә дә юк. Берсендә дә юк. Шуңа күрә ислам ул һаман бара. Ислам шуңа күрә сакланган. Һәрбер хәдисне менә ничә күпме үтте? 1500 ел. Шулаймы? Шуңа карамастан пәйгамбәребезнең һәрбер сүзен бүген тикшерелгән, бүген бөтенесен галимнәр белеп торалар. Шуңа күрә менә моны пәйгамбәр әйткән, бер, бер галим дә белми калган. Бухари да белмәгән, анда Тирмизи дә белмәгән, э, Ибн Мәҗә дә белмәгән, берсе дә белмәгән дип без әйтә алмыйбыз. Чөнки барыбер кемгәдер ирешкән, кемдер аны өйрәнгән, аның чыганагында бар ул. Хәдисләр чыганагында, китабында бар. Шуңа күрә ул үзе бер зур фән, бик катлаулы фән, бик җаваплы фән. Шуңа күрә бездә мәгълүмат саклау системасы, информация, уйлап карагыз, 1500 ел килә шушы хәбәрләрне югалтмыйча, ул ул бер кая да юк. Аны, аны андый система бер кая да юк. Алга таба тәкәбберлек. Тәкәбберлек. Асылда тәкәбберлек ул начар сүз түгел. Шулаймы? Чөнки ул Аллаһу әкбәр, кәбир, ягъни зур сүзеннән алынган. Тәкәбберлек ул зурлык. Шулай бит инде. Әмма ләкин тәкәбберлек ул яхшы кемгә карата гына? Бергә бер затка гына, Аллаһка гына. Аллаһ кына тәкәббер була ала. Чөнки ул бөек. Һәм бөекләнү Аллаһка гына хас әйбер. Әмма Аллаһтан кала башка затлар, Аллаһның мәхлуклары кайвакыт нинди генә Аллаһ аларга бер караганда башкалар каршында өстенлек бирсә дә, алар тәкәбберләнә алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәкәбберлекне яратмый. Яратмый. Тәкәббер кешеләрне яратмый. Һәм э, Әбу Хурайра радияллаһу анху тапшырган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Аллаһ Тәгалә әйтте ди, тәкәбберлек ул минем чапаным дип әйтте ди. Ул минем чапаным. Ә бөеклек ул минем изәрем ди, изарым дип әйтте ди. Һәм кем ди, миннән шул әйберләрне алырга тырышса ди, ягъни яки э, изарымны яки э, чапанымны ди, э, ул нәрсә диде? Әдхальтуху нар ди, мин аны утка кертәчәкмен ди. Мин аны җәһәннәмгә кертәчәкмен ди. Менә тәкәбберлек өчен нәрсә? Кем тәкәбберләнә, ул җәһәннәмгә керә диде. Бу имам Муслим риваятендә. Шулай ук инде мәшһүр шактый киң таралган, еш ишетелә торган хәдис Абдулла ибн Масгуд тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ла ядхулул җәннәтә ман кана фи кальбихи мисқала зарратин мин кибр" ди. Йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кеше дә җәннәткә кермәс ди. Димәк, кая керә? Тәмугка, җәһәннәмгә инде. Шуннан соң бер кеше сорады, әгәр дә кеше ди матур итеп киенергә теләсә, яратса, әгәр дә аның аяк э, киеме матур булуын теләсә, ягъни матур кыяфәттә йөрергә теләсә, бу да тәкәбберлек булырмыни ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ күркәм ди. Һәм күркәмлекне ярата ди. Аллаһ прекрасный и любит прекрасный ди. Ягъни матурлык түгел тәкәбберлек ди. Ә тәкәбберлек ул ике әйбер нәрсә диде. Ике әйбер диде. Батарул хак ва гамтун нас диде. Беренчесе ул хаклыкны кабул итмәү. Менә күп кеше аңа Хак сүзне ирештерсәң, ул аны тек, әллә кем булып кабул итми. Масаеп, тәкәбберләнеп кабул итми, кирелек белән. Мин монда синнән башка, мин дә акыллы. Мин сине хәтлек кенә укыган инде. Әйе, сине хәтлек кенә мин дә беләм. Ягъни тәкәбберләнеп. Мәсәлән, э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм э, килгәч, кайбер курайшлар тәкәбберләнделәр. Ни өчен? Карале, ди, пәйгамбәр ул булган, без түгел, ди. Шуңа күрә без ул хәерченең сүзен кабул итмибез, диделәр. Әгәр дә пәйгамбәр кемдер булса, без булган булыр идек, диделәр. Ягъни тәкәбберләнделәр. Кайбер яһүди халыклары нәрсә диделәр? Ниндидер бер гарәпмени пәйгамбәр? Гомергә без булдык пәйгамбәрләр. Шуңа күрә без яһүд башыбыз белә э, гарәпкә иярмибез дип тәкәбберлек белән нишләделәр? Хакыйкатьтән баш тарттылар. Шуңа күрә бик күп Фиргаун үз күзе белән күрде. Ничек иттереп э, Муса галәйһиссәламгә 8-9 могҗиза килде. Чудеса пророка Мусы. Карагыз, кереп интернетта бар, шулаймы? Бөтенесен күрде үз күзе белән. Муса галәйһиссәлам дога кылгач бөтенесе китте. Ул аны күрде. Йөрәге ышанды, әмма борынын, чөелгән борынын төшерәсе килмәде. Шулаймы? Ягъни, э, хакыйкатькә ияреп, кабул итеп, хәтта сихерчеләре бөтенесе иманга килде бит инде, ягъни теге мәйданга җыелган. Әмма тәкәбберлеге бирмәде. Шуңа күрә бик күп кеше хакыйкатьтән баш тарта тәкәбберлеге сәбәпле. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтте, матур итеп киенү тәкәбберлек түгел диде. Тәкәбберлек ул кайчан син хакыйкатьне инкар итәсең һәм кешеләрне кимсетәсең. Ягъни пренебрежение людей людьми була инде. Ягъни син үзеңне алардан акыллырак саныйсың. Мәсәлән, кемдер килгән сиңа, ә син шулай ул кешегә җирәнеп кенә, әй, юк, бу хәерче белән мин булмыйм да, утырмыйм да дигән кебек, ул э, шулай шулай иттереп карый. Ягъни ул үзен башкалардан өстен күреп, ә башкаларны нишләтә? Э, аларны кимсетеп карый. Бәлки аңлашыла, синең э, бүген акчаң да күбрәктер. Но, может, аның синекеннән башка әйберсе күбрәктер. Шулаймы? Может, ул берәр бик гади, ләкин бик яхшы укытучыдыр. Син акчаны яхшырак саныйсың, ә может, ул математиканы укытадыр бик әйбәт. Ләкин бик гади кешедер. Шулай бит инде. Бу бит инде сиңа сәбәп түгел, үзеңне аннан акыллырак күрергә. Бәлки ул башка берәр эштә вообще, может, аның намусы күбрәктер синекенә карый. Тоже әйбәт бит инде. Шулаймы? Әйе. Может, син кеше алдыйсыңдыр, ә ул алдамыйдыр. Менә шуңа күрә ул бит беркайчан да үзеңнән кешеләрне кимсетеп, түбәнәйтеп карарга ярамый. Ярамый, чөнки хакыйкатьтән баш тарту һәм кешеләрне кимсетү диде. Ләкин менә монда да карагыз. Бу гөнаһлар сүз бара мәңгелеккә җәһәннәмгә керүме, әллә вакытлычамы? Чөнки без шул теманы ачтык, шулаймы? Вакытлыча. Әгәр дә кешедә көферлек, ширек кебек э, көферани гөнаһлар юк икән, без әйттек, калебендә иманы булса, ширк Аллаһ Тәгаләдән башка затларга гыйбадәт кылмаса, ул оҗмахка керә дидек. Ләкин без хәзер санап киләбез нинди гөнаһларны? Шул гөнаһлар сәбәпле кеше керәчәк җәһәннәмгә. Шуңа күрә, әгәр дә мөселман теге тәкәббер мөселман булган икән, ул җәннәткә керәчәкме? Керә. Керәчәк. Ләкин тәкәбберлеге сәбәпле ул газабын да, нәрсә? Газабын да алачак. Алачак. Шуңа күрә ул бит кыямәттә кешеләрнең хәлләре. Истәме ул тема? Без аерым дәрес үттек, ни, имансызларның, гөнаһлыларның хәле, нәрсә кидертәләр аларга, нинди хәлдә. Тәкәббер кешеләр нинди була әле? Тәкәббер кешеләргә кыямәттә нәрсә дидек? Һа? Кырмыска кадәр булачак, әйме? Әйе. Ә мөселманнарның хәлләре дигәч, мәсәлән, без әйттек, муәзиннәр нинди була? Муеннары озын булачак, әйме? О, бөтен кеше әйтәчәк, кара бу муәзин булган икән дип. Шунда бер безнең бу дәресне гакыйдадан биргән шәех Талгат бар инде, ул Мөхәммәдиядә укытты. Египеттан, Әл-Әсхардан. Ул шулай кызык итеп әйткән иде. Ә икесе дә булырга мөмкинме ди? Ягъни ул ди, аның гөнаһы да булды ди, ләкин изгелеге дә булды ди. Мәсәлән, муәзин ди, ул тәкәббер булды ди. Аның муены озын ди, ләкин ул кырмыска кадәр була инде дип. Менә шулай әйткән иде. Ягъни, ул кешедә хәерлелек тә булган булырга мөмкин, ләкин гөнаһысы да бар. Шуңа күрә кеше кемдер тәкәбберлеге сәбәпле көферлек кылды. Ә кемдер тәкәбберлеге көферлек түгел, әмма ләкин тәкәбберлеге булды. Һәм ул тәкәбберлек аны күпмедер вакытка җәһәннәмгә кертә. Ягъни ул изгеләр, пәйгамбәрләр белән бергә керми инде җәннәткә. Бәлки соңрак керәдер. Алга таба Кеше үтерү. Гаепсезгә кеше үтерү. Әлбәттә инде исламда харам. Бер кешенең өч нәрсәсе икенче берәүгә харам. Нәрсәләр ул? Һа? Ислам бер кешенең өч әйберсен харам кыла башкалар өчен. Нәрсәләр ул? Җаны, Кан дип тә килә инде. Каны харам. Малы намусы. Малы һәм әйе, э, намусы, ягъни дәрәҗәсе, честь. Ягъни э, жизнь, имущество и честь одного человека запретно для другого. Шуңа күрә исламда, мәсәлән, ярамый урлашу. Ни өчен? Чөнки син урлашасың, кеше малына керәсең. Шулаймы? Ул харам. Исламда нигә гайбәт ярамый? Гайбәт. Кемдер әйтә, бу бит дөрес ди. Дөрес булса да ярамый сөйләп йөрергә. Ни өчен? Чөнки син аның дәрәҗәсен төшерәсең. Шулаймы? Дәрәҗәсен, исемен төшерәсең син аның. Һәм исламда бер кеше барып икенче берәүнең канын коя алмый. Кыя алмый. Ягъни кеше үтерү ул зур гөнаһ санала. Һәм Ниса сүрәсе 93 нче аять моңа дәлил. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ман яктул муъминан мутааммидан" Кем ди, белә торып, ягъни умышленно була инде, умышленно, преднамеренно үтерәм дип барды. Мәсәлән, кемдер Алла сакласын, күрми калды. Булырга мөмкинме? Саксызлык белән. Машинада барганда каршысына килеп чыкты. Ул үтерәм дип чыктымы? Юк. Монда сүз бара, мин аны үтерәм дип, преднамеренно. Э, бер иман иясен үтерсә ди, аның җәзасы булыр җәһәннәм ди, һәм ул анда мәңге калыр ди. Ва гадибаллаһу алейхи ди. Ва лә'анәһу ди. Аллаһ аңа бик ачулы булды ди. Аны ләгънәт кылды ди, проклял его ди. Ва а'адда ләһу азабан азима ди. Һәм аңа әзерләп куйды бик каты газап ди. Ниса сүрәсе 93 аят. Монда инде мөмин турында сүз бара. Ләкин бар аятлар, бар хәдисләр кеше дип кенә килә. Чөнки кешене мөмин булмаган өчен барып үтерергә ярыймы? Ә? Әлбәттә, юк. Юк, чөнки кеше мөминнең хакы аеруча зур. Чөнки ул синең кардәшең, синең ул туганың. Ә инде ул гади кеше була икән, аның да хакы, аның каны сиңа малы харам. Шулай бит инде. Шуңа күрә син барып, син кәфер, мөселманмы? Юк, мин мөселман түгел шул. Әйдә үтерергә син, алай ярамый. Андый нәрсә юк исламда. Ул харам. Ул харам. Шуңа күрә Бу хакта бик күп хәдисләр килә, бик күп бу хакта э, килә кисәтүләр, Алла сакласын инде. Хәтта киләләр, мәсәлән, элек бит инде халифәлек заманында, ислам дәүләтендә яшәгәннәр зиммиләр. Зимми ул инде э, мөселман булмаган кеше специальный налог түләгән һәм дәүләт аны саклаган. Әгәр дә Алла сакласын, бер мөселман э, барып аны үтерә икән, малын тартып ала икән, мәсәлән, ул христиан кешесе или вообще там атеист, мәсәлән, ниме? Хотя атеистлар булмаган алар, дип әйтәләр инде. Атеизм ул әнә безгә генә килде. Элек кеше гомергә Аллаһка ышанган. Ширк кылган, ләкин Аллаһка ышанган. Э, башка диндә булган, ләкин Аллаһны таныган һәрвакыт. Шуңа күрә Аллаһ юк дип әйтү ул тарихта булмаган әйбер дип әйтәләр аны. Это не новый ни, новинка в мире куфра. Алла сакласын. Шуңа күрә, әгәр дә мөселман ислам дәүләтендә барып малын алса, яки аның җанына тисә, аны кем наказывать иткән? Ислам дәүләте. Чөнки ул дәүләттә яши, налогын түли, шуңа күрә дәүләт аны саклаган. Дәүләт аны яклаган. Шуңа күрә э, исламский э, футухатул исламия дип әйтәләр, исламский завоеваниеләр вакытында э, хәлифәләр махсус указлар чыгара торган булганнар. Әгәр ул христиан җирләре булса, чиркәүләргә тимисез, чиркәүләрнең әйберләрен таламыйсыз. Әйе, менә мәсәлән, совет хөкүмәте килде. Бөтен әйберне талады. Шулаймы? Менә бу экстремизм. Менә бу экстремизм настоящий. Әйе. Э, муллаларны батюшкалар белән тезеп атты. Әйе, э, шуңа күрә нәрсә? Ә, ислам хәлифәләргә килгәндә һәрвакыт саклыйлар. Әйе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе җибәрде хат, чиркәүләр Аллаһ һәм аның илчесенең сагы астында дип. Шуңа күрә исламда э, гаепсезгә кеше үтерү, әйе, андый нәрсә юк. Юк. Хәтта гаепле булса да, Э, аны доказать иттеләр, шаһитләрен булдырдылар һәм казый хөкем чыгарды. Нишләтергә аны? Нишләтергә? Мәсәлән, анда кеше үтерүчеләрне, юлбасарлар булды бит инде. Мәсәлән, юлда кешеләрне талап, үтереп, әйберләрен алып, андый хәлләр булды, аларны дәүләт үзләрен шул хөкемгә тартты инде. Шул хөкемгә тартты. Шуңа күрә ул әйберләр булды. Ягъни сәбәпсез түгел монда уже, сәбәпле. Шулаймы? Мәсәлән, кеше анда кеше үтереп йөри. Тоттылар аны. Аның үзенә шул ук җәза булды. Әйе. Яки юлбасар, мәсәлән, кешеләрне талап, үтереп, әйберләрен җыеп. Әйе, андыйларның үзләренә булды шундый әйбер. Һәм инде э, шулай ук менә мөселман хәтта сугыш, мөселман белән мөселманга каршы сугышу. Менә бу братоубийство дип әйтәбез инде. Әйе, хәтта монда нәрсә дип килә? Бер мөселман икенче мөселманга һөҗүм итсә, Ягъни ике мөселман бер-берсенә һөҗүм итеп, берсе үтерде, берсе үлде. Берсе үтерде, берсе үтерелде. Шулаймы? Икесе дә җәһәннәмдә, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Икесе дә. Үтерүчесе дә, үтерелгәне дә, диде. Шуңа күрә хадис килә Сахих Муслимда, сахих дәрәҗәсендәге, әгәр ди ике мөселман йөзгә йөз очрашып ди, Кулларына кылыч алып, ди, бер-берсенә ташлансалар, ди, үтерүчесе дә, ди, үтерелгәне дә җәһәннәмдә булыр, ди. Шуннан соң пәйгамбәребездән сорадылар, Я Расулалла, үтерүче белән аңлашыла. Үтергән өчен, ди. Ә үтерелгән кеше ник җәһәннәмдә, ди. Ә ул, ди, аны үтерергә китте, ди. Аның ул да үте, ул бит булдыра алган булса үтерә иде. Шулаймы? Шуңа күрә э, бу инде бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә иң беренче э, менә бу низак җир йөзендә иң беренче очрак кан коелу кайчан булды? Кабил белән Хабил. Әйе. Адәм галәйһиссәламның ике улы. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә берсенекен кабул итте, икенчесенекен юк. Һәм тегесе нишләде? Үзенең бер туганына каршы корал күтәрде. Бер караганда тегесе дә күтәрә, күтәрә ала иде, ләкин юк диде. Юк диде, шулаймы? Һәм Мәидә сүрәсе моның турында укыйсыгыз килсә, иң беренче җир йөзендә үтерү, иң беренче убийство, братоубийство, ул Мәидә сүрәсе 27, 28, 29 аятларда килә инде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ватлу алейхим наба абнай Адама бил хакки". Син ди кешеләргә ди Адәмнең ике улы турында булган вакыйганы укы ди, сөйлә ди. Димәк, пәйгамбәребезгә Аллаһ әмер итте, кешеләргә сөйлә моны диде. Димәк, кешеләр моны белергә тиеш, шулаймы? Димәк, кешеләргә бу гыйбрәт. Монда кешеләрнең кешеләргә файда бар. Из карраба курбанан ди. Алар икесе дә корбан чалдылар ди. Ләкин Аллаһ берсенекен кабул итте, икенчесенекен юк ди. Сәбәбе булдымы? Кабул итергә һәм итмәскә? Әлбәттә булды. Кабул ителерлек булса, Аллаһ кабул иткән булыр иде. Шулаймы? Инналлаһа Пәйгамбәребез әйтте, таййибун ва ла якбалу илля таййиба. Аллаһ яхшы һәм яхшылыктан башканы кабул итми. Аның корбаны кабул итерлек түгел иде. Аның ихласлыгы юк иде. Шуңа күрә э, Аллаһ Тәгалә берсенекен кабул итте, икенчесенекен юк. Шуннан соң тегесе көнләшеп, эчендә дошманлык барлыкка килеп, Аллаһ Тәгалә әйтә, «Калә ла ақтуләннәк». Ул ди, мин сине һичшиксез үтерәчәкмен дип әйтте ди. Я непременно убью тебя дип әйтте ди. Мин сине һичшиксез үтерәм ди. Шуннан соң ул нәрсә диде? Ә, Дөреслектә Аллаһ тәкъва бәндәләренең генә кабул итә ди. Әгәр дә син миңа каршы кулыңны сузсаң ди, мине үтерү өчен ди, мин сиңа каршы кулымны сузмаячакмын ди. Ягъни, әгәр син миңа кулыңны күтәрсәң ди, мине үтерергә дип, мин сиңа каршы күтәрмәячәкмен ди. Сине үтерү өчен ди. Чөнки мин кемнән куркам? Галәмнәр Раббысы Аллаһтан куркам ди. Инни ахафуллаху раббил ахафуллаха раббил аламин. Шуңа күрә нишләде? Кулын күтәрмәде. Кулын күтәрмәде. Һәм нәрсә диде? Мин ди, әгәр дә син минең син мине үтереп үз өстеңә шушындый гөнаһ алсаң ди, мин телим ди, син Шушы гөнаһны күтәреп, ди, кыямәт көнендә килерсең дә, җәһәннәмгә керерсең, диде. Бу залимнәргә булган Аллаһының җәзасы, ди. Менә шуңа күрә кеше үтергән өчен нәрсә булыр, диде? Ә? Сиңа моның җәзасы җәһәннәм булачак, диде. Һәм шулай ук башка аятларда да килә бу. Менә ул күрсәтте үрнәк. Шулаймы? Яхшы үрнәк булдымы? Юк, тегесе, үтерүчесе. Начар үрнәк. Оказывается, кешене үтерергә була икән. Шулаймы? Ул нигез салды үтерүгә. Шуңа күрә дөнья беткәнче кем икенче бер, бер кеше икенче бер кешене үтерсә шулай, аның гөнаһасы шуңа язылып бара бөтенесе. Чөнки ул күрсәтте, ул өйрәтте кешеләрне, менә үтерергә була икән диде. Менә ул үз өстенә нинди зур җинаять алды. Алла сакласын. Мәйдә сүрәсе 27-29 тәфсирен укысагыз була. Киттек алга таба. Риба ашау дип язсагыз да була. Чөнки риба ашау дип килә күп җирдә. Риба Ул инде лихва дип тә әйтелә инде. Ростовщичество дип тә килә, шулаймы? Нәрсә ул риба? Риба ул, әгәр дә син кешегә бирәсең вакытлыча бер малны, һәм шул ук мал, имущество дигән сүз мал, шуны арттырып сиңа кайтаруын сорыйсың. Мәсәлән, син бирәсең кешегә әҗәткә 100 сум, ләкин әйтәсең, миңа моны 110 сум итеп кайтарырга тиешсең дип. Менә бу 10 сумы, 100 сумы синеке, 10 сумы харам. Чөнки син 100 сумны 110 сумга саттың. Яки мәсәлән, син бер капчык бәрәңге бирәсең, әйтәсең, миңа капчык ярым итеп кайтарасың дип. Шулаймы? Бу нәрсә була? Риба була. Бер литр сөт бирәм мин сиңа, литр ярым итеп кайтарасың миңа. Ягъни син бер литр бер үк товарны сатып булмый шул ук бәягә. Шул ук бәягә. Шуңа күрә менә бу инде банклардан кредит алу, кредитка бирү, болар бөтенесе дә шуңа керә инде. Алла сакласын, бу риба дип атала. Исламда бу бик зур гөнаһ, чөнки бу гаделсезлек. Бу гаделсезлек. Әйе. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-Имран сүрәсе 130-131. Я әйюһәлләзина аману ла таакулу риба әдъафан мудаафа. Әй иман китергән бәндәләр ди, күп тапкырларга арттырылган рибаны ашамагыз ди. Ваттакуллах ди, Аллаһтан куркыгыз ди. Ләалләкум туфлихун, бәлки шул вакыт сез уңышка ирешерсез ди. Ваттакун нараллати уиддат лил кафирин ди. Һәм кәферләр өчен әзерләнгән җәһәннәмнән куркыгыз ди. Ягъни җәһәннәм турында әйтте. Шулаймы? Шуңа күрә Алла сакласын, риба ул инде бик зур гөнаһларның берсе булып тора. Мөселман кешесе ул әйбердән качырга тиеш. Уттан качкан кебек. Качырга тиеш, кирәкми. Һәм э, Бухари, Муслим җыентыкларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Җиде иң зур гөнаһка кертте аны. Ягъни мубикат диде, ягъни кешене хәләк итә торган, пагубный, ягъни э, пагубный грехи диде. Җиде хәләк итә торган гөнаһтан сакланыгыз, диде Пәйгамбәр саллаллаһу Әбу Хурайра моны әйтә. Сәб'ал мубикат диде. Шуннан соң сорадылар, нинди гөнаһлар соң ул диде. Иң беренче ширк диде. Ширк, ягъни Аллаһтан Аллаһ белән бергә син башка бер затка табынасың. Гыйбадәт кыласың, аңа илаһи сыйфатлар бирәсең, аны Аллаһ дәрәҗәсенә күтәрәсең, бу ширк. Алла сакласын, без сезнең белән әйттек, кеше ширктән тәүбә итмичә үлә икән, мәңгелек җәһәннәмдә. Аның биргән садакасы да кабул булмый, тоткан уразасы да кабул булмый, хаҗы да кабул булмый, намазы да кабул булмый. Ни өчен? Чөнки ул ширк кыла. Ширк кылып үлә икән, ул җәһәннәмдә. Мәңгелек. Мәңгелек, чөнки бу көферлек. Икенчесе сихер. Сихер шулай ук көферлек. Э, кешегә, кешелек дөньясына ярамый керергә җеннәр дөньясына. Җеннәргә керергә, бәйләнергә ярамый кешеләр дөньясы белән. Бу тыелган. Ягъни шайтан белән килешү төзеп, сихерчелек эш итә, күрәзәчелек эш итә. Беренчедән, алар Аллаһның эшенә керәләр, киләчәккә, яшерен гыйлемгә, икенчедән, шайтан белән керәләр. Ялган бу сихер. Шуңа күрә сихер ул зур гөнаһ. Мөселман кешесе сихерчегә, күрәзәчегә, багучыга йөрергә тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем дә кем күрәзәчегә, сихерчегә барып, ул әйткән сүзгә ышанса, ул миңа һәм миңа иңгән Коръәнгә көферлек кылды, ди. Булды, бетте. Ул көферлек кылды, ди. Алла сакласын, э, пивнушкага барып, аракы эчүнең, Раббым мине кичерсен, гөнаһасы әзрәк, чем күрәзәчегә бару. Барып зина кылып кайтуның гөнаһасы әзрәк булырга мөмкин сихерчегә бару, чөнки монда көферлек белән бара сүз уже. Көферлек белән бара. Бу теге харам гына да түгел. Менә шуңа күрә ширк диде, сихерчелек диде. Аннары соң Аллаһ харам кылган э, кешене үтерү диде. Аллаһ харам кылган кешене үтерү. Сихер белән дә үтерәләр кешене. Бик күп кешене үтерәләр. Җен җибәртеп, үлем сихере куеп, әйе. Шуңа күрә ул бик теге аны өйрәнмәгән кеше, белмәгән кеше белеп кенә бетерми. Әйе, алар анда елмаеп утыралар, кайберсе Раббананы укып, ә үзләре сихерчелек белән шөгыльләнәләр. Шуңа күрә кеше үтерү диде. Шулаймы? Өченчесе. Дүртенчесе әклүр риба, риба ашау диде. Риба ашау диде. Бишенчесе ятимнең малын ашау диде. Ятим кем ул? А? Әтисез сабый. Әтисез сабый. Ягъни ул инде әтисе, мәсәлән, минем дә әти юк, мин инде ятим түгел. Чөнки мин үземне үзем якларлык, шулаймы? Хәтта бәлага ашудда диде. Хәтта бәлагатькә ирешкәнче диде. Шуңа күрә ятим була шул, кем сабый хәлендә үзен үзе яклый алмый, ә якларга әтисе юк. Әйткәнебезчә, әнисе булса да, шулаймы? Ул барыбер ятим санала. Шуңа күрә ятимнең малын ашау, мәсәлән, ятимнең әйберсен алу, ятимнәрнең малына керү. Ятимнәр үзләре ул олы булса кермәс ул аңа. Ул тегесе яклый алмагач, алдый ул аларны, урлый ул алардан. Шуңа күрә ятим малы. Шуңа күрә нәрсә бәйле ятимнәр белән бик сакланырга кирәк. Ятимнең малы харам. Э, алга таба алтынчысымы? Алтынчысы э, сугыш кырыннан качу. Сугыш кырыннан качу, ягъни һөҗүм вакытында артыңны куеп чабу инде, ягъни сугыш кырында инде качырга ярамый. Син чыктың икән, динеңне якларга, сакларга качу. Һәм җиденчесе, җиденчесе бохтан, ягъни клевета, яла ягу Кемнәргә? Аллаһыдан куркучы мөэминә хатыннарга гөнаһ турында уйламый торган бөтенләй аларга яла ягу. Ягъни инде аларны, мәсәлән, зиначы, зинада гаепләү, зиначы дип, тегеләй дип, болай дип, менә болар бөтенесе җиде гөнаһ эченә керә. Җиде гөнаһ эченә керә. Алла сакласын. Алга таба. Тагын бер үтик, име? Золымлык белән кеше малына керү. Золымлык белән кеше малына керү. Монда инде язып куйсагыз була Ниса сүрәсе 29-30 аятлар. Ла та'кулу амвалакум бәйнәкум бил батил. Әй, әй иман китергән бәндәләр, бер-берегезнең малын батыл юл, батыл, ягъни незаконный юл белән ашамагыз ди, илля ан такуна тиҗаратан ан тарадин минкум ди. Илля мәгәр, мәсәлән, миңа ошады ди синең бер әйберең, мәсәлән, машинаң. Мин барып ала аламмы аны? Юк. Ярар, төнлә чыгып урлый аламмы? Юк. Талап ала аламмы? Көчем җитсә дә. Минем көчем җитә ди, мәсәлән. Минем возможностьларым бар ди, яки миңа ләкин хакым бармы? Юк. Әмма миңа ошады. Мин нишли алам? Мин барып синнән сорый алам. Миңа сат әле дип. Мәсәлән. Илля ан такуна тиҗаратан ан тарадин минкум ди. Сез ди бер-берегезнең малын ашамагыз ди, ялган батыл юл белән ди, илля мәгәр фәкать нәрсә бер-берегезне ризалаштырып килештергән сәүдә белән генә ди. Шуңа күрә исламда сәүдә бар. Исламда торговля бар. Мәсәлән, синдә миңа кирәк әйбер бар. Мәсәлән, синең телефоның миңа ошады. Мин киләм дә әйтәм, менә сиңа фәлән сум акча, син ризамы? Яки, мәсәлән, менә мин сиңа үз телефоным бирәм, минеке синекеннән дә кыйбатрак. Теге риза икән, миңа бирә. Гөнаһ бармы? Юк. Юк, юк. Ләкин ул риза түгел икән. Мәсәлән, мин аңа ярты бәясен генә бирдем. Ул риза түгел, бу харам. Шулаймы? Шуңа күрә кеше бер-берсенең әйберсен ала. Мин ипи пешерәм, сиңа бирәм. Син башкасын эшлисең, шулаймы? Ул бит инде сәүдә китте шуннан. Алар хәләл, әмма үзара э, ризалык белән булырга тиеш. Вала тактулу анфусакум, э, үз-үзегезне үтермәгез ди Аллаһ Тәгалә. Инналлаһа кана бикум рахима. Чөнки Аллаһ сезгә карата рәхимле булды ди. Ва ман яф'ал залика удванан ва зулман фасауфа нуслихи нара. Һәм кем ди шушы эшләрне кылса ди, Шушы эшләрне кылса золымлык белән, ди, дошманлык белән, ди, чиктән чыгып, без аны утка ирештерәчәкбез, ди. Һәм Аллаһка андыйларны җәһәннәмгә кертү авыр түгел, ди, җиңел, ди, җиңел, ди. Шуңа күрә кеше малына керергә ярамый. Бер төрле юл белән дә. Хара, бер, төр, бердә, э, бер төрле дә золымлык юлы белән. Урлашу ярамый исламда. Талап алу ярамый исламда. Алдап ярыймы? Юк. Алдап кеше малын алырга ярыймы? Юк. Мәсәлән, син алдап әйбер сатасың. Бозык әйбер сатасың. Мәсәлән, ул бозык икәнен белмәде. Син аннан бит бозык әйбер акчасын алмыйсың, ә әйбәт әйбер, сәламәт әйбер. Шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм базарда сатканда килде шундый матур финиклары, кулын тыкты. Ә асты эчергән, шулаймы? Бу нәрсә ди? Күккә карады да, ә менә ди, күк бозган ди, ягъни яңгыр яуган да, су бозган ди. Шулаймы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ансын ди, өсткә күрсәтә алмыймсың ди, чыгарып ди. Кем безне алды, ул бездән түгел ди. Шуңа күрә синең э, җимешең бозык икән, бозыгын күрсәтеп сатырга кирәк, яшереп түгел. Бәясен киметеп. Әйе, аның бит чөнки ул сиңа андый бәя бирмәс иде, әгәр дә шундый икәнен белгән булса. Шуңа күрә э, алдап, анда мошеннический юллар белән болар бөтенесе дә берсе дә ярамый. Болар берсе дә ярамый. Ярар, алга таба безнең тагын бер 4, 5, 6, 7 гөнаһ кала. Ансын инде бетерербез иншалла. Ярар, безнең киләсе атнада соңгы дәрес була инде, Шулаймы? Нигә сез каян күбәйдегез бу дәрестә что-то? Рамазанга да? Ай, аннан соң инде Рамазанга күчәбез. Аннан ураза дәресләре аерым була. Субханакаллаһумма бихамдик, шаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.